40 килограмм морковка, 40 килограмм рис, 45 мяса. А там 4 барана. Мөхәммәтәли Зехтонов татарның милли ризыгы тыкмачлы аш Урта Азия плавын бик тәмле итеп әзерли. 600 ел элек аның бабасы шейх Бухарадан Сибиргә ислам динен алып килгән. 10 елдан артык инде Мөхәммәтәли Корбан бәйрәмен Сибир татарлары белән бергә авылда каршылый. Быел бәйрәмне оештыруга Төмән өлкәсенең Бөтендөнья татар конгрессы вәкилләре, региональ дини идарәләр һәм Бәрәкәт благо хәйрия фонды да кушылды. Чынлап та менә бу бәйрәмнәрне уздырылуыннан без җыелыштык. Оргкомитетка керде безнең татар оешмалары җитәкчеләре, шулай ук безнең дин әһелләре дә керделәр. Biz инде бүгенге Ялутар районында пандемия булгач, читтә, авыл җирендә, юлга буенда балалар өчен шундый Корбан бәйрәме уздырабыз. Мәктәп лагерьларындагы балалар бәйрәмгә ашыга, монда халыкны сый-хөрмәт күркәм бәйрәм программасы бүләкләр белән каршы алалар. 40 ел элек тә шулай күңелле уза иде дип сөйли өлкән буын. Элек халык күбрәк җыелган, хәзер аз, тик бу чикләүләр аркасында түгел, ми кызганыч җирле халык саны кимәгән. Корбан бәйрәм инде ул татар халкының иң күптәнге бәйрәме. Ураза бәйрәмне менә без бала чактан белеп үскән, Корбан бәйрәмне белеп үскән. Безнең ата-бабалар, картата-картнәләрбез шул бәйрәмгә шәңкәләр салганнар, сарыклар суйганнар, аш кискәннәр. Бик тәмле булган. Кашавыл мәчете имамы соңгы елларда халык Аллаһ йортына күпләп йөри башлады. Балаларны якынайту фараздыр ди. Быелгы елны менә ифтар мәҗлесләрендә күбрәк үткәрделәр. Күбрәк үткәреп, без аларга өйләренә барып, вагызлар сөйләп, итеп мәчеткә якынашалар. Менә шулай ук халкыбыз да нинди мәҗлес үткәрәбез дисәк, барысы да дружно дип әйтик, бергәләшеп булышалар. Күп халык җыелып утыра торган урыннар буш, бер-берсеннән ерак итеп урнаштырылган урындыклар бөтен кагыйдәләрне күздә тотып эшләнгән бәйрәм. Билгеле бу күренешне кабул итү авыр, тик ул безнең яшәү кыйммәтләрен арттыргандыр. Аллаһ Тәгалә кабул итсен чалган корбаннарыбызны һәм безнеке Төмән өлкәсенең халкына исәнлек, саулык бирсен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Без аларны үтенеп Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Һәммәбезгә исәнлек, саулык, халкыбызга тигезлек һәм үзебез мөселман халк үзенең бердәмлеген күрсәтеп, менә без бер-беребезне яртабыз, башка милләтләр белән бергә дә дуслашып, бу корбаннарыбызны үткәргәле Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насип итсен һәм начар авырлардан безне сакласын. Изгелек һәм намуслыкта берләшегез. Коръән сүзләре соңгы берничә елда Аслан авылында барган үзгәрешләрне сурәтли ди Бәрәкәт фонды рәисе Мөнирә Хөснетдинова. Аның гаиләсе күп еллар инде әлеге авылда узган чараларга ярдәм итә. Быел исә авыл халкы Тубыл елгасы буенча старткан, ерак түгел футбол мәйданы булдырганнар. Бергә йыелып үткәрүләр яхшы сәбәпләр белән, яхшы ниятләр белән тагы яңа атсылыш бирәт. Яңа атсылыш халык тагы менә кырларны еш-тырга тырышатыр. Менә бүтән социаль эшләрне бергәләшеп халык эшләсә, безнең йортларыбыз да бик матур булып китер, кырларыбыз да әйбәт булып китер, урамнарыбыз да әйбәт булып китер. Барлы эшне бергәләшеп эшләп өйрәнсәк, безнеке тормышыбыз да иңелрәк булыр, Алла бирсә. Әгәр бүгенге вазгыять яхшырса ди оештыручылар, 31 июльдә Корбан бәйрәме уңаеннан шундый ук тантаналар Түбән Тавы районы, Ивашкино һәм Казаров авылларында да булачак. Ләйсән Асадретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе.